Яңа уку елына аяк басу белән район мәктәпләрендә ата-аналар җыелышлары башланды. Иң беренчеләрдән булып җыелыш Андреевка урта мәктәбендә узды. Чарада район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, район үзәгенең өстәмә белем бирү учреждениесе җитәкчеләре, ата-аналар, мәктәп коллективы катнашты. Җыелышны мәктәп директоры Рөстәм Бахманов ачып җибәрде. Хәзерге вакытта күп кенә ата-аналарны балаларны иминлеге борчый дип белдерде. Үз чыгышында башлангыч сыйныфлар укытучысы Әлфия Гатауллина мәктәп иминлек территориясе темасы буенча доклад белән чыгыш ясап. Жизнь современного школьника должна быть интересной, содержательной, полной событий и действий. Во время учебного процесса дети находятся в стенах нашего учебного заведения, где большое внимание уделяется созданию их безопасного пребывания. Работая по всем направлениям комплексной безопасности, мы уделяем особое внимание воспитанию у школьников культуры безопасного поведения. Комплексная безопасность школы – это состояние защищенности учебного заведения от реальных угроз социального, техногенного и природного характера, обеспечивающие его безопасное функционирование. Естественно, основные задачи по вопросам безопасности нахождения в здании школы решают специалисты, директор школы, заместители директора, персонал, педагоги. Но очень важно привить детям чувство ответственности за себя, своих близких, товарищей по классу и школе, даже за учителей. Именно через это чувство ответственности и происходит формирование культуры безопасного поведения школьников. То есть обучение такому образу жизни и поведению, при котором невозможно было бы нанести вред или опасность себе и окружающим. Укыту тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Миләүшә Акберова 2018-2019 уку елына йомгак ясады һәм яңа уку елны мәктәпнең максатлары белән таныштырды. Учебный год завершило 168 обучающихся в Андреевке, 13 в Аначевском филиале. Успеваемость составляет 100%, качество обучения 59% в Андреевке, 90% в Аначевском филиале. Аттестат об основном общем образовании получили все 17 выпускников 9 класса. 6 выпускников получили аттестат об основном общем образовании с отличием. ОГЭ сдали 17, 7 детей пришли в школу, 10 класс для получения среднего общего образования, остальные поступили в среднее специальное учебное заведение. Аттестат о среднем общем образовании получили все 6 выпускников 11 класса. Успешно выдержав итоговое сочинение к ЕГЭ допущенной, издали все 6 выпускников. В высшие учебные заведения поступили 2, остальные в среднеспециальные. Тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Гөлназ Семенова 2019-2020 елларга ата-аналар комитетының яңа составын сайлау, күп балалы гаиләләргә социаль ташламалар турында мәгълүмат белән чыкты. Белүебезчә, яңа уку елны укучылар 5 көнлек уку режимына күчте. Шимбә көннәрендә укучы үз теләге буенча түгәрәкләргә йөри, гаиләсе белән үткәрә ала. Районда эшләп килгән өстәмә белем бирү учреждениесе җитәкчеләре, балалар иҗат үзәге директоры Лиана Узаманова, беренче балалар һәм яшь-үсмерләр спорт мәктәбе җитәкчесе Айдар Фәрхетдинов, икенче балалар һәм яшь-үсмерләр спорт мәктәбе директоры Рөстәм Сәитов үз эшчәнлекләре турында информация җиткерде. Андреевка авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Әсхәт Закиров балаларның иминлеген тәэмин итү буенча биләмә территориясендә эшләнгән эшләргә байкау ясады. К началу нового учебного года мы установили новые дорожные знаки, изготовили одну школьную остановку, установили в деревне Гремящий ключ. Надеюсь, что в следующих годах установим, такие же изготовим остановки. У нас нужно в деревне Шигали. Проблемы имеются также в Кирзаводе, чтобы автобус мог безопасно забирать детей. Также нынче провели модернизацию уличного освещения. Җыелыш барышында ата-аналар тарафыннан бик күп сораулар, проблемалар яңгырады.
Ата-аналарны балаларның туклануы, автобусларның авыллардан балаларны мәктәпкә йөртүе, юлларның урыны белән начар булуы, тукталышларның булмавы һәм башка сораулар борчыды. Ата-аналар тарафыннан яңгыраган һәр сорауга, һәр проблемага чарада катнашучы хакимият башлыгы Илдар Иршат улы ачыклык кертте. Алдагы көннәрдә авыл халкы белән күзгә-күз очрашып, килеп туган проблемаларны уртага салып сөйләшергә чакырды. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.